Милләттәшләребез илебезнең кайсы гына төбәгендә яшәсәләр дә әлегелектә никах һәм туй уздыруга зур игътибар биргән. Улын иләндерәсе яисә кызын кияүгә бирүче гаилә икенче якның нәсел-нәсәбәтен сорашкан, булачак килен кияүнең холкын, тәртибен белешкән. Әлбәттә инде кыз бирү, егет иләндерүнең һәр төбәктә дә үзенә генә хас булган үзенчәлекләре дә булган. Төрле җырлар җырлыйлар. Бар үзенең бердәмлекләре дә, менә бердә анда бит бездә мишәрләр торганга күрә, алда кыз елату булган. Татарларда булмаса, мишәрләрдә булган. Ул Ульян өлкәсендә, Сембер өлкәсендә булган ул. Кыз елату, кызны озатулар булган. Без шулай авыллардан авылга йөреп, төрле авылда төрлечә, һәрберсе сөйли. Кемнең җыры бар, үзенчәлекле, кемдә еласы бар, үзенчәлекле, кемнең менә миңа бик каты ошады Поповкада анда никах укыганда кыз белән егетне утырта торган булганнар ике чаршау артына, икесе ике читтә, һәм кыз белән егетнең бөтен тимәләрен сүтеп тишеп утырта торган булганнар. Чөнки никах бөтен тәннең бөтен чигәнәкләренә керсен ди. Сембер Ульян татарларының шундый омтыла башлаган борынгы йолаларының берсе никах алдыннан кәләшкә бирне әзерләү. Кызның дуслары җыелышып, озын моңсу җырлар җырлап, булачак киленнең әнисе әзерләгән бирнәсен тәртипкә куеп җыештырганнар. Татарстанның көньяк-көнбатыш районнарында һәм шул яктагы төбәкләрдә Сембер, Нижгар, Чувашия, Мордовия якларында тагын бер йола булган. Ул кыз елату дип атала. Бүгенге семинарга килүчеләргә аның да кайбер мизгелләрен тәкъдим иттеләр. Соңгы елларда өлкәнең мәдәният үзәге хезмәткәрләре төбәкнең татар авылларына барып, халык авыз иҗатын җыю белән шөгыльләнә башлады. Һәм җирле материалларга нигезләнеп, Сембер татарларының борынгы йолаларын саклау, аларны кабат кулланышка кертү буенча эзлекле эш алып бара. Районнардан килгән мәдәният хезмәткәрләре өчен уздырылучы бүгенге семинар практикумда шул кызыклы чараларның берсе. План төзегәндә без фестиваль, конкурслар белән шикләнмибез, концертларына күреп куеп ятмыйбыз. Безнең план күп кырлы. Бөтен якны мәдәният өлкәсенең бөтен ягын кылачлый. Безнең елыбыз һәр елдагыча семинар практикум белән башланып китә. Без быел гаилә елы уңаеннан балалар бакчасында фольклор аша балаларны ана теленә тәрбияләү, ана теленә мәхәббәт уяту дигән теманы алдык. Без анда балалар бакчасында эшләүче тәрбиячеләрне дә чакырабыз һәм өлкә буенча сибелгән методистларыбызны да чакырачакбыз. Оештыручылар семинарда катнашучыларга татар халкының никах, туй йолалары белән бергә гаилә традицияләре, милли киемнәр хакында да бай мәгълүмат бирделәр. Чөнки һәр төбәкнең дә бар тик үзенә генә хас булган киемнәре дә бар бит. Сембер өлкәсендә киемнәр бераз генә аерылып тора инде ул. Безгә мишәрләрдән дә, безгә татарлардан да. Бездә Сембер мишәрләре тайка дип аталган. Менә минем башымда кебек баш киеме кия торган булганнар, аның башы тишик. Монда тәнкәләр, карал куя торган булганнар, изүгә тәнкә куя торган булганнар бер рәт кенә, күп түгел, бер рәт кенә тәнкә киелә. Татар мәдәният үзәге әлеге чараларны төбәкнең Ак калфак оешмасы һәм Татар гаиләсе фонды белән бергәләп оештыра. Күмәк эшнең нәтиҗәләре дә сөендерә. Шунысы игътибарга лаек. Соңгы елларда күп санлы туганнарны, дусларны бергә җыеп, никах мәҗлесләрен зур кафе-ресторанна уздыруда күркәм бер гадәткә кереп бара. Гаилә елы игълан ителгәнче безнең оешмабыз бу гаилә темасын төп максат итеп куйды. Менә былтыр без шәһәребезнең уртасында урнашкан бик зур ресторанда үзебезнең никах мәҗлесен күрсәттек. Бөтен традицияләрне туры китереп, чиккән сөлгеләребезне элеп, бирнәләр, биреш йолаларын виз күрсәтеп үткәрдек. Шул теманы без быел дәвам итәчәкбез. Мәгълүм булганча, агымдагы ел Россиядә гаилә елы дип игълан ителде. Бу исә үз чиратында мәдәният хезмәткәрләренә, иҗтимагый оешмаларга зур мөмкинлекләр ача. Теләк һәм фантазия генә булсын. Гаилә елы уңаеннан безнең еллык планга да күп кенә үзгәрешләр керде. Менә яңа проект өстендә эшлибез. Ул проект әле бер кайда юк дип беләм. Ул бер сыйныфта укып өйләнешкән классташларның фестиваль конкурсы булачак. Менә шул проект бик кызыклы килеп чыгар дип уйлыйбыз. Теләк булса, беләк карышмый диләр. Димәк, гаилә елы уңайнан безне алда
Төрле форматтагы кызыклы чаралар, мавыктыргыч очрашулар һәм заманча проектлар көтә әле. Ульяновскидан Рамис Сафин, Әхмәт Бүдәрисов, Татарлар.